Исәнмесез укучылар. 16 гасырда Англия һәм Франция арасында озакка сузылган сугыш башлана. Ул туктап 100 елдан артык дәвам итә. Шуңа күрә аны 100 еллык сугыш дип атыйлар. Укучылар, әйдәгез 100 елга сузылган сугышның сәбәпләрен карыйк. Франция короле Англиядан Аквитанияны сугышып алырга омтыла. Шуннан башка Францияның берләшүе тәмамлана алмый. Әмма Аквитания кыйммәтле Крым чыганагы була, һәм Англия короле аны югалтырга теләми. Англия короле Франция короленең кардәше, аның әнисе Матур Филипп IV-нең кызы була. Филипп IV улларының балалары булмый. Шуңа күрә алар үлгәннән соң ул үзенең Франция тәхетенә хокукы барлыгын белдерә. Француз гаскәре сеньорлар җитәкчелегендәге рыцарь отрядларыннан тора. Рыцарьлар тәртип белән исәпләшми. Сугышта аларның һәр кайсы үзенчә эш итә һәм шәхси батырлыгы белән аерылып торырга тырыша. Җәяүле гаскәр арбалетлар белән коралланган яллы чит ил кешеләреннән тора. Рыцарьлар аларга кимсетеп карый. Англия гаскәренең дә әзерлеген карап китик. Англия гаскәре Францияныкына караганда оешканрак була. Гаскәр белән король үзе җитәкчелек итә. Рыцарьларның атлы гаскәрләреннән тыш, инглизләрнең бик күп ирекле крестьяннардан торган уклар белән коралланган җәяүле гаскәре дә була. Аларның уклары 600 адымнан барып тия. 200 адымнан хәтта рыцарьларның сугыш киемнәрен тишеп керә. Көчле флоты булган инглиз гаскәре Ла-Маншны кичеп чыга. 1340 елда Франция ярлары буендагы тар бугаздагы диңгез бәрелешендә инглизләр французларның флотын тармар итә. Берничә судны гына исән кала. Берничә елдан соң хәрби хәрәкәтләр яңадан кабатлана. Инглизләр Нормандияны басып ала. 1346 елда Крейси янындагы бәрелештә французлар тармар ителә. Алар 1000 рыцарьларын һәм 10,000 җәяүлеләрен югалта. Инглизләр тәхет варисы хәрби киемнәре һәм кораллары төсенә карап, Кара принц кушаматлы Эдуард җитәкчелегендә Аквитаниягә һөҗүм башлый. Башында король торган француз гаскәренең саны 2 артык була. Ләкин ул таркау хәрәкәт итә һәм бу аларга җиңәргә комачаулый. Франция халкының көчле каршылык күрсәтүе аркасында инглизләрнең сугыштагы зур уңышлары аларны тулы җиңүгә китерми. 1360 елда Франция һәм Англия арасында сулых төзелә. Килешү нигезендә Франциянең көньяк-көнбатышындагы зур территорияләр төньяктагы Кале порты Англия кулына күчә. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Әлеге сулыхтан соң сугыш тәмамландымы икән? Юк, вакыйгалар дәвам итә. Бераз хәл алгач, Франция короле ялланган отрядларның санын арттыра һәм хәрби флот төзи башлый. Көчле артиллерия булдырыла. Көнбатыш Европада беренче тапкыр 100 еллык сугыш вакытында барлыкка килгән авыр пушкалар крепостларны җимерү һәм үзләрен саклау өчен кулланыла башлый. Француз армиясын сәләтле һәм сак эш итүчән полководец вак рыцарь гаиләсеннән чыккан Бертран Дюгеклен җитәкли. Ул зур бәрелешләргә керми. Дошманының айрым отрядларына көтмәгәндә һөҗүм итә. 1380 елда Аквитанияның инглизләр кулында калган өлеше сугыш башланган вакытка караганда кечкенәрәк була. Төньякта алар берничә яр буе шәһәрен генә үз кулларында саклап кала. Әмма 14 гасыр ахырында Франциянең хәле яңадан катлаулана. Ике феодал төркеменең власть өчен көрәше һәм психик авырулы корольгә ике яклап йогынтысы илне эштән тарката. Инглизләр кайсы як зур ташламаларга бара, шул якка ауыша. Ахыр чиктә Англия герцог Бургундский белән союз төзи. 1415 елда инглизләрнең зур гаскәре Сена тамагына килеп төшә һәм Кале шәһәренә юнәлә. Азинкур авылы янында француз армиясы кабат
тормар ителә һәм сугыш кырыннан качып китә. Илбасарларга каршы халык көрәше күтәрелүдә һәм аларның куып җибәрүдә Жанна д'Арк зур роль уйный. Замандашлары сурәтләве буенча, ул озын буйлы, көчле һәм шыдам крестьян кызы була. Тапкыр акыллы Жанна катлаулы шартларда яхшы ориентлаша. Кеше яшеннән халыкның бәхетсезлеген күреп үсә. Хишчән, дингә ышанучан кызга, сугышчан батырлыкка индәүче изгеләрнең тавышы ишетелгәндәй тоела. Ул Алла тарафыннан аңа туган илен коткару вазифасы йөкләнүенә инана. Инглизләргә каршы көрәштә катнашу өчен туган җиреннән чыгып китә. Жаннага әле 18 яшьтә тулмаган була. Ул иң элек Алла инглизләрнең аның иленнән чыгып китүен тели дигәнне расламакчы була. Якындагы бер шәһәрчектә крепость комендантын үзенә булышырга күндерә. Комендант Жаннага ирләр киеме, крал һәм зата бару өчен берничә сугышчы бирә. Ниһаять кыз тәхет варисы яши торган Луардагы крепостька килеп җитә һәм аның белән очраша. Сарай халкы аның җиңүгә чын күңелдән ышануы, гаскәрнең сугышчан рухын күтәрә алачагын аңлый. Шуңа күрә Жаннага рыцарьлар отряды бирәләр. Бөтен гаскәр белән бергәләп алар Орлеанга ярдәмгә китәләр. Гаскәр белән тәҗрибәле хәрби башлыклар җитәкчелек итә. Юлда кызны зур шатлык белән каршы алалар. Халык Жаннаның Францияны карачагына ышана. Походка чыгар алдыннан Жанна д'Арк Орлеан стенасы астында торган инглизләргә хат җибәрә. Ул барлык яулап алынган шәһәрләрнең ачкычларын үзенә бирүләрен таләп итә. Әгәр инглизләр Франциядән китсәләр һәм китергән зыяннарын капласалар, сылых тәкъдим итәчәген белдерә. Шулай булмаганда, Жанна дошманнарга Франциядә 1000 ел буе күрелмәгән җиңелү белән яный. Жанна Орлеанга килеп җитү белән дошманга каршы хәлиткеч хәрәкәтләр башлана. Аның үрнәге сугышчыларны рухландыра. Шул сугышларда катнашкан кеше сүзе белән әйткәндә, үзләрен үлемсез дип санаган кебек сугышалар. 9 көннән соң, 1429 елда Орлеан камалыштан чыга. Бу сугыш барышында кискен борылыш була. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Аксөяк феодаллар Жаннаның әлеге җиңүләрен тыныч кына кабул иткәннәр микән? Гади крестьян кызының гаҗәеп уңышы һәм даны аксөяк феодалларда курку һәм көнләшү хисе уята. Алар Жаннаны сугыш хәрәкәтләренә җитәкчелек итүдән читләштерергә, аннан кытылырга телиләр. Бер вакыт Жанна тугрылыклы сугышчылары белән бергә Кампион крепостеннән чыгып, Бургундиялеләр белән бәрелешә. Терле яклап дошман камалышында калган кыз крепостька кире кайтмакчы була. Ләкин капкалар бикләнгән, күпер күтәрелгән була. Бу комендантның хыянәтеме, яисә куркып калуымы билгесез. Бургундиялеләр Жаннаны әсирлеккә алалар һәм инглизләргә сатып җибәрәләр. Жанна күп айлар төрмәдә утыра. Аны аякларына һәм муенына чылбыр салып, тимер читлектә тоталар. Сихерчелектә гаеплиләр. Жанна инквизиция суды каршына баса. 1431 елның майында Орлеанның батыр кызы Руан шәһәрендә учакта яндырып үтерелә. Ширек гасырдан соң гына король суд процессын яңадан карарга боера. Яңа суд элекеге хөкем карарын ялгыш дип таба. 20нче гасырда Рим папасы Жанна д'Аркны изгеләр рәтенә кертә. Укучылар, әйдәгез 100 еллык сугышның тәмамлануын карыйк. Жанна һәлак булганнан соң халыкның азатлык сугышы яңа көч белән җәелеп китә. Король ялланган даими армия булдыра, артиллерияны арттыра, гаскәрдә тәртип ныгый. 1453 елда инглизләрнең Аквитаниядәге соңгы терәге Бордо шәһәре бирелә. Шуннан соң 100 еллык сугыш тәмамлана.
Укучылар, 100 еллык сугыш диелгән темабызның теория өлеше тәмам. Практик өлештә очрашырбыз.